Жауһар шишмәм минем, жауһарлыгын кимемәсен, бер дә бетмәсен. Күңелемдә булган илһам кеше сулар белән агып китмәсен. Ургып, ташып чыгасың син, йөрәгемнең хисле җиреннән. Шишмәнең дә бит йөрәге була, ул да сыкрый ерак түреннән. Жауһар шишмәләре тулып торсын, шылтыр керсен күңелгә. Шишмә белән күңел кушылганда, ярларыннан ташып түгелә. Чилтирәп аккан шишмә суларыннан авыз иттем, тешләр камашты. Шишмә җырын тыңлап хозурландым. Шишмә белән моңнар алмаштык. Шишмә белән моңнар алмаштык. Автор Гөлнур Галимова.